Соңғы 2 ел Исәнсев авыл җирлегендә яшәүчеләр өчен иң күп төзү һәм төзекләндерү елы буларак истә калыр. Җирлектә юллар төзү, су линияларын төзекләндерү кебек мөһим эшләр башкарылды. Җирлек башлыгы Иршат Салихов та үз чыгышында шулар хакында сөйләде. Республика программасы хисабына соңгы 5 елда җирлектә юллар төзелеше буенча курулышлы эшләр башкарылды. Искисей, Яңасый, Тотбүләр, Марыйбүләр, Исәнсев авылларында бүген бер яңа асфальттан йөрибез. Быел Исәнсев авылларына һәм Секия юнәлешендә юллар авыл эшләренә кертеп салынды. Марыйбүләр гомуми белем бирү мәктәбе директоры Венера Кириллова белем һәм тәрбия бирү юнәлешендә башкарылган эшләр белән таныштырды. Марыйбүләр гомуми белем бирү мәктәбендә 27 тулы гаиләдән 36 укучы белем ала. 2 баланы әти үзе генә тәрбияли. Башлангыч сыйныфларда 11 бала, 5-9 сыйныфларда 25 укучыларыбыз 5 авыллардан килеп укыйлар. Барлык укучылар да беренче яртыйлыкны уңышлы тамамладылар. Укуның сыйфат өлгереше 65%, өлгереш 100%. Җыенда шулай ук авыл җирлеге ветераннар советы рәисе Мөҗәһидә Мортазин, участок полиция инспекторының чыгышлары да тыңланды. Район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов чыгыш ясап, авыл халкының сорауларына җавап бирде. Аллага шөкер яшәйбез. Пенсияны бирәләр, урамнарда ут бар, су бар, абзарларда маллар бар, безгә тагын ни кирәк? Моннан да олы бәхет, сәламәтлек, бала кайгылары күргә язмасын, оныклар кайгылары күргә язмасын, сәламәт булып, рәхәт итеп яшәргә язсын. Моннан да ары тормышны өмет итсәң, Ходай суга. Үрәзмәт авыл җирлегендә узган җыенга да авыл халкы бик актив булып килгән иде. Үрәзмәт авыл җирлегендә дә узган елда юл төзекләндерү буенча күләмле эш башкарылды. Халыкның суверенитетын итүдә җитди үзәклекләр булмады. Монда инде мәсәлән октябрь аенда Үрәзмәт авылында башсыз системага күчү буенча күләмле эш башкарылды. Монда үзәклек булып алды һәм хәзерге вакытта үйләргә су башчага кермичә генә турыдан-туры килә. Башлангыч мәктәп эшчәнлеге белән мәктәп директоры Гүзәлия Шайгарданова таныштырды. Мәктәп һәм мәктәпкә әзерлек төркеме хезмәткәрләре, биредә тәрбияләнүчеләр төрле бәйгеләрдә актив катнашалар. Хәтта мәктәп алдына шугалак та ясап куйганнар. Бина чиста, якты, җылы, вакытында сыйфатлы ризык пешерелә. Кабинетлар тиешенчә җиһазландырылган, дәреслектәр белән тәэмин ителгән. Юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнү өчен комплект булдырдык. Балалар бик канәгать. Спорт залыбыз, сәхнәбез бар. Спорт җиһазлары барлык балага да исәпләнелгән. Муниципаль район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов та җирлек халкының активлашуын билгеләп үтте. Шулай да җирлек башлыгына тагын да активрак эшләргә чакырды. Җирлек яхшы эшләп килә, һәм инде менә бик куанычлы хәбәрләр бар. Сезнең инде күп кенә еллар интеккән юлсызлык проблемасы инде чишелеп бетеп килә дип әйтергә кирәк. Шуңа да инде бу иң зур җиңүләрнең берсе дип әйтергә кирәк. Бу якларда инде кайсы мәктәпкә барганда да безнең Рамилхан шушы якларны үрнәк итеп, аларны примерга китеп сөйли. Җыенда сораулар да байтак булды. Үрәзмәт җитешмә авылында су, юл булмау, якын тирәдә явылык салу станциясе булдыруны да сорады үрәзмәтлеләр. Фәридә Гантинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.